Лайыш кышчылык фабрикасында һәр көнне 2,5 миллион якын йомырка җитештерәләр. Күрсәткечләр Татарстанны гына түгел, илнең башка төбәкләрен дә тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Тулырак алдагы язмада. Бәяләр үсешенә юл куймыйча, җитештерелә торган күләмне арттырырга җитештерүчеләр әнә шундый максатлар куя. Күп күләмдә тавык йомыркаларын башта катыргы савытлар буенча сортларга аерырга, аннары кибетләргә җибәрү өчен әзерлиләр. Беренче булып йомырканы сатып алучы кулына ала, чөнки без йомыркага кул тидермибез, аларны машина төрә. Без инде контейнерларга җыябыз, алга таба тартмаларга. Лайыш кышчылык фабрикасы Татарстанга кирәкле йомырканың 80% җитештерә. Шулай ук ул Россия базарына иң зур тәэмин итүче. Илдә 10 иң яхшы кышчылык фабрикасына керә. Шул исәптән хәләл категориясында. Махсус компьютер программасы автоматик линиялар һәм персонал эшен җайлаштыра. Җитештерүдә чит ил өлеше булса да, ул эштә тотрыклылык тудырмаган. Чит илдән безгә ветеринария препаратлары һәм витаминлы комплекслар, запас частьләр керә. Бүгенге барлык чит ил партнерлары Россия Федерациясендә рәсми вәкиллекләргә ия. Һәм безнең гаризалар тулы күләмдә үтәлә. Биредә тәүлек сайын 2 миллион 300 мең йомырка җитештерелә, елга якынча 1 миллиард. Монда ук предприятиедә күп санлы тавык йомырка сала. Монда бары тик табигый үсемлек, азык һәм артезиан скважиналарыннан күп баскычлы чистарту системасы аша узган су. Өстәвенә 2,5 миллион йомырка салучы тавыкның махсус режимы бар. Буларның барысы да тавыкларны тәмле продукт җитештерү буенча рекордчылар дәрәҗәсенә җиткерә. Предприятие импортны алыштыру системасында мөһим урын алып тора. Яраты предприятие стабильно бик матур гына эшли. Монда инде 500-гә якын кеше халык эшли. Экономик күрсәткечләрне караганда, алар бүген 2020 елда 5 миллиард 600 миллионлап йомырка җитештерделәр. Алар безнең күп яшьләргә эш урыннарын булдыралар. Шуның өчен бу төп компанияларның берсе безнең районда. Аларның яхшы эшләве безнең өчен мөһим булса, ул инде республика өчен бик мөһим. Кышчылык фабрикасы продукциясе йомырка да, тавык ите дә атна сайын үткәрелә торган авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә сатыла. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Лайыш районы.